Сәлем, қадірлі достар, хөрмәтле тамашачылар, әтиәниләр, әби-бабайлар һәм үзләрен иҗат севүчемен дип атаучылар. Эфирда үзләрен горур хис итүче, йолдызчыклар дип атаучы талантлы яшьләр, аларның җитәкчеләре, педагоглары турында сөйләүче йолдызлык билгеләре тапшыруы. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Созвездие йолдызлык фестиваль хәрәкәте үсеше тарихы турындагы махсус проект. Чиратта 2005 елның гаять зур вакыйгасы. Нинди вакыйга турында сөйләгәнемне аңлавыгызны күрдем. Димәк, алга тарихка юл тотыйк. Татарстан башкаласы Казанга 1000 ел. Казанның 1000 еллыгын бәйрәм итү чаралары кысаларында Созвездие йолдызлык матурлык һәм талант фестиваль хәрәкәтенә 2005 елның 26 августында Ярминкә мәйданында зур масштаб грандиоз концерт оештыруга тапшырылды. Әйтергә кирәк, дуслар, бу югары дәрәҗәдәге ышану билгесе. Бу җаваплы иде дип әйтү берни дә әйтмәү. Уйлап кына карагыз, кунаклар арасында дәүләт башлыгы. Ул үз очракта үзенә кунакка дустаны илләрнең, дәүләтләрнең башлыкларын чакырды. Алардан башка күрше республика башлыклары, чит илләрдән килгән кунаклар һәм барысы да Казанның матурлыгы һәм яхшылыгы сөйләгәнчә дөрес микәнен билгеләргә килделәр. Ышандырырга ашыгам, дуслар, үз ягыбыздан без сынатмадык. Ничек булганы турында бүгенге тапшыруда. Казанның «Очарование» вокаль ансамбле 1000 еллык тарихлы булган мәңге яшь мәркәзебез Казан турында сөйләде. Мәңге яшь ул ни өчен? Чөнки ул балаларны ярата,
тәрбияли, үстерә. Биредә тик сәләтле, инициативалы һәм максатчан балалар, кызлар һәм малайлар гына яши. Хәтта алар карашкы турында да шундый матур итеп җырлыйлар. Кудрьются за версту. И пока вы спите дома, я все время на посту. Пугало огородное, пугало огородное, пугало, пугало, пугало огородное. Нет ружья и нет патронов, я как сторож на тропе. Даже злобные вороны громко какают при мне. Пугало огородное, пугало огородное, пугало, пугало, пугало огородное. Я не чувствую обиды, нет души и сердца нет. Что живой я только с виду, для воришек не секрет. Пугало огородное, пугало огородное, пугало, пугало, пугало огородное. Знаю, я не стану краше, но в жару или в мороз жду я, что мне кто-то скажет не с насмешкой, а всерьез. Чудо ты огородное, чудо ты огородное, чудо ты, чудо ты, чудо ты огородное. Чудо я огородное, чудо я огородное, чудо я, чудо я, чудо я огородное. Ну, кто-нибудь скажите, что я чудо, ведь правда же я чудо. Нет, я не чудо. Все вместе крикнули «Чудо!» Пугало огородное, пугало огородное, пугало, пугало, пугало огородное. Пугало огородное, пугало огородное, пугало, пугало, пугало огородное. Безнең республикабыз кунакчылыгы белән һәр вакыт аерылып торды. Үзенең туган көнендә гүзәл Казан шактый кунаклар кабул итте. Алар арасында төрле дин, төрле милләт вәкилләре, тик барысында татар мәдәниятенә булган югары дәрәҗәдәге кызыксыну берләштерә. Йылдызчыкларыбыз башкарган моңлы татар җырлары, шук татар биюләре мәркәзебез кунаклары күңелләренә хуш килде.
мондый күләмдәге кешеләрне ярминкә майданының күргәне юк иде әле. Ә йолдызчыклар, алар һәр кайда, сәхнәдә, сәхнә астында грим бүлмәләре иде, циркта, урамда, майданда. Әйтергә кирәк, республика балалары өчен бу онытылмаслык бер вакыйга иде. Тик иң мөһиме, алар бер-берсен оныта алмаслыкларга әйләнделәр. Лоиштан Алексей Түбән Камадан Эльмирага хатлар язырга әзерләнде. Ә Новый день вокаль ансамбле Казан кызлары Зәйгә Гранд вокаль ансамбле егетләре янына гастрольгә җыена башладылар. Биектау егете Илнар Сабирҗанов мәңгелеккә Актаныш егетләре һәм кызлары белән дуслашты. Ула бит ашып буенда маңаланып җырлап йөрербез аламан буенда иле казаклар авылы урман буенда бито китсәм читкә сагындыра аман уенда бито иле казаклар авылы урман буенда бито китсәм читкә сагындыра аман уенда бито. Жырлар без көйләрбез, үлләргә су кергәндә. Килегез бер үкенмәсез, казакларга килгәндә. Иле казаклар авылы, урман буенда бито. Китсәм читкә сагындыра, аман уенда бито. Иле казаклар авылы, урман буенда бито. Китсәм читкә сагындыра, аман уенда бито. Әнә шулай, эре шәһәрләр белән авыллар арасында булган шикләр юкка чыктылар. Созвездие йолдызлык фестиваль хәрәкәтенең төп максатлары бер-бер артлы чынга ашуын дәвам иттеләр. Чөнки Татарстанда төгәл белделәр. Нәкъ дәүләтнең нигезе ул бәхетле балалар. Балалар кайгы белмичә үскән җир ул изге җир. Пәйда булса күктә кара болыт, яшен сукса өмет хыялымда. Туган яктан килер якты аваз, томаннардан арындарып мине. Туган ягым мәңге кояш, йөрәк кысан сагынудан. Туган якта яшел урман, көндә иртән әйтә азан. Андалы яшиман, изгелеккә инануым бар. Анда җаным чистартырдай, матурлыкка соклану бар. Анда кичен дөнья кынгаш, намаз укый мөдрәт Анда сиңа яшәү биргән, мәңгелеккә
Язлары җиткәч, мине сагынудан, каеннарым юлга чыгар Туган яктан хәбәр килсә, шунда карап син җөрәйт. Туган якны һәр авазы, үзе үлмәс бер мөнәҗәт. Оннаны яшиман, изгелеккә инануан. Анда җаны чистартырдай, матурлыкка соклану бар. Анда кичермен якынгаш, намаз укыймын ятаулар. Анда сиңа яшәү биргән, мәңгелеккә табыну бар. Тарихны кешеләр яза. Йолдызчыкларга да 1000 еллыкның иң масштаб концерт тарихын язырга насыйп булды. Бөтен ярминка мәйданын биләгән диярлек зур сәхнәне ничек итеп тутырырга дигән сорау тормады башкарма дирекциясе алдында. Чөнки фестиваль үзенең 5 еллыгына инде күп сәләтле, талантлы, менә дигән катнашучылар туплады. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, словим мы 100 тысяч я. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, словим мы 100 тысяч я. 8 глаз озорных, черт, рыжий и юных, грустных и веселых, города веселых. Тобою солнце светит, Родина моя. Ты прекрасней всех на свете, Родина моя. Я люблю, страна, твои просторы, я люблю твои поля и горы, сонные озера и бурлящие моря. Над полями выгнет спину радуга дуга, нам откроет 100 тропинок синяя тайга. Вновь настанет время спелых ягод, а потом опять на землю лягут белые, огромные, роскошные снега, как будто праздник. Будут на тебя звезды удивленно смотреть, будут над тобой гордые рассветы гореть. Полнеба в синей вышине птицы будут радостно петь, и будут песни звенеть над тобой в облаках, на крылатых твоих языках. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, словим мы 100 тысяч я. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, словим мы 100 тысяч я. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, словим мы 100 тысяч я. Я, ты, он, она, вместе целая страна, вместе дружная семья, словим мы 100 тысяч я. 8 глаз озорных, черт, рыжий и юных, грустных и веселых, города веселых. Я, ты, он, она, вместе целая страна. Республикабызның шәһәрләре һәм авыллары вәкилләре
зур сәхнәдә үзләрен шын хуҗа итеп тойдылар. Һәм шул сәхнәне аның кунаклары, Россия һәм Татарстанның халык от казанган артистлары, популяр эстрада җырчылары белән бик теләп бүлештеләр. Ринат Ибрахимов, Альберта Садуллин, Нана төркеме, Фабрика звезд популяр телевизион проектының финалистлары Светлана Светикова һәм Михаил Гребенщиков һәм фестивальның якын дусты. Һәр сезон сайын катнашучыларга видео сәламләр юлаучы, җылы теләкләр теләүче җырчы Алсу. Юк мин яшәр идем җая саучы, зур чәчәкләре бәзәр җәелеп. Юк мин үлмәсен, Умер зая кебек боегып, юк мин үлмәсен, умер зая кебек, умер зая кебек боегып. Сиксы күлмәгеңнең якасы уясы бар, битләреңдә кояш уйный, айгына куясы бар. Их, тала, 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 тала икән беләгем, сине бер көнне күрми торсам, яна минем йөрәгем. Их, тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Kırık şiberlerge ötmey bulmay saklanır. 70 yaşlık babaylarda, 70 yaşlık babaylarda damaklara toktalır. Yilden gitti zatlar kiler, alkışlay meydan görler. Gönüllerde şadlık hissi, gönüllerde şadlık hissi, tapınlarda sıkırmet. Kalyanın neşil gündüre diyip jırlap ullap al, savanı doya günde bulamay, gönül aşıp gülüp al. Kalyanın neşil gündüre diyip jırlap ullap al, savanı doya günde bulamay, gönül aşıp gülüp al. Gönül aşıp gülüp al, gönül aşıp gülüp al. Выдумал, где это видано, чтоб полюбить мне еще надо вырасти, а пока и думать рано о любви своей. Как в этом городе жить, в этом холоде, ну почему до сих пор не приходишь ты? Я тебе ключи
гадәти рәвештә туган көн бәйрәме ахырында зур торт яисә грандиоз масштаб салют. Татарстан Республикасы башкаласының 1000 еллыгын бәйрәм итүгә багышланган созвездие йолдызлык лауреатлары тарафыннан оештырылган һәм булдырылган концерт менә шулай күк йөзен яктыртып, гөрләп тамамланды. Дөнья күләм вакыйгаларга бай елда ахырына якынлашты. Фестивальнең 5нче сезоны да йомгакланды. Тик әйтергә кирәк, дуслар, беренче 5 еллык бик күп зур нәтиҗәләр алып килде. Алга таба тагын да күбрәк вакыйгалар, тик алар турында киләсе тапшыруларда. Исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр.